истәлекле, мәңге онытылмас, яшь барган сайын сагынып искә ала торган вакыйгага 35 ел гомер җебен бәйләгән матур мәрҗән туйдан вакыт үтеп киткән. Сизелмәгәндә, шушы килеш бүген 30 июль көнне гомер бәйрәмнәрен Югары Терешка авылында яшәп килүче күркәм пар Мустафиннар гаиләсе Фәридә Фәйзрахман кызы һәм Радик Сабир улы каршылыйлар. Әлеге тантаналары белән чын күңелдән аларны әниләре Камилә Сафиулловна, уллары Раил, Рәшид, яраткан киленнәре Гөлнара, оныклары Салаватик, Амалия, кодалары Шәүкәт Шамилович, кодагылары Нурия Мунировна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 35 ел бер уйласаң, бәлки күптер дә. Ә менә әткәй белән әнкәй өчен бу бер туктап, артка борылып караган мизгел кебек. Рәхәт, мәхәббәтле, бер-берсен аңлап, юл куеп, яратышып яшәгәнгәдер бәлки. Булганына шөкер итеп, булмаганына өмет итеп яшәгәнгә микән? Бәлки, күпкә кызыкмыйча, азына риза булгангадыр. Икесенең дә хәләл көчләре белән тапкан малларын чама белеп, әрәм-шәрәм итмичә, мактанмыйча, ышынмыйча, кадерләп, саклап тота белгәнгәдер, алар ошбу гүзәл гомер чорларына җитештеләр. Билгеле, әлеге еллар эчендә авыл кешеләре буларак алар җитәрлек авырлыгын да, шатлыгын да, хезмәтен дә бергә татыдылар. Бүген аларны авыл күләмендә генә түгел, район күләмендә дә танып, ихтирам итәләр. Ике батыр улларына ылы хәрефтән әтияни булып, икесен дә чын кешеләр итеп тәрбияләп, авылның булдыклы егетләре итеп, хезмәтне яратырга өйрәтеп, үз туган якларын кадерләргә дигән төшенчәне сеңдереп үстерделәр алар. Шуңадыр, бер уллары да читкә китмичә, үз көчләре белән җирдә хезмәт куеп, крестьян-фермерлык хуҗалыгын алып барабыз. Бу эшебездә әтиянинең ярдәме бик олы. Мин киленнәренә килгәндә дә алар үз кызлары сыман бик якын күреп, бер авыздан тату яшибез. Ике улдан соң үз кызыбыз кебек диләр алар. Килен каниш туфрагы дигән мәкальне искә төшереп, гел дә кайнанама ашатып куялар. Шулай булгач, мин дә шатланам, чөнки анардан күп нәрсәгә өйрәнергә була. Ике оныклары Салаватик һәм Амалия без өчен алар җаннарын да кызганмаган, бик ягымлы әби-бабай. Бер генә дә тик тора белми торган кешеләрнең йорты һәр вакыт кайнап тора. Кыш-кырт, мал-туар, бакчада төрле-төрле җиләк-җимеш, буларны барысын да әткәй белән әнкәй яратып үстерәләр. Аеруча әнкәйнең тәмле иттереп пешергән ризыклары гына да ни тора. Күңелен тасвирлагандай, бакчасы тулы чәчәкләр. Бакчада алар миңа энергия, көч бирә ди әнкәй. Әткәй белән алар бер-берсен тулыландырып торган шын матур пар. Батыр, булдыклы, уллары өчен олы үрнәк булган әткәебез сүзе гаиләдә бүген дә мөһим. Анардан киңәш алып, башлаган эшебездә хәер-фатиха алып, бергәләп булдырабыз. Кадерле әти һәм әни, сөекле балаларым, хөрмәтле кода-кодагылар, гомер юлындагы истәлекле мәрҗән туйыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә булган рәхмәтләребезне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Безнең өчен һәр чак үрнәксез, һәр чак терәксез, һәр чак кирәксез. Кояштай озын гомер, нык сәламәтлек, шиксез шатлык, куанычлар, парлы гаилә бәхете телибез. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт безнең өебезне бер кайчан да тапмасын, бер кайчан да безгә ишек шакымасын. Гел дә бергә булып, бердәм булып, матур итеп, тату гына яшигәле. Әтияни, безнең өчен кадерлесез, без бәхетле җирдә сез барга. Фәрештәләр кунсын иңнәрегезгә, мәрҗән туйыгыз белән котларга. Парлап канат кагу җиңелрәк, тормыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләре челтерәп аксын, мәңге-мәңге суы китмәсен. Хөрмәтле Мустафиннар гаиләсе, әлеге туйыгыз мөбарәк булсын. Бергәләп бриллиант туйыгызга кадәр барып җитеп, аны да бала оныкларыгыз, оныкчаларыгыз белән бергә каршы алырга язсын. Югары Терешка, Урта Терешка авылыннан булган бар теләкләрне дә матур җыр төгәлли кабул итеп алыгыз. Yaşağın, eminin yaşağın, xəterlin.